Эфирде атна яңалыклары студияда Гүлназ Гайни. Исәнмесез? Бүгенге чыгарылышның төп яңалыклары. Алабуга аерым икътисади зона территориясендә тагын бер яңа завод ачылды. Ул нинди продукция җитештерәчәк? Бик матур шәһәр. Мин аны яшьтән үк беләдерем инде. Монда киләдерем, иптәшләр янына бергә укыган. Алабуга районы җитәкчесенең халык белән беренче очрашуы Мальцево авылында узды. Торак инспекциясе хезмәткәрләре гражданнарга газ җиһазларына техник хезмәт күрсәтүне вакытында үткәрергә кирәклеген искәртә. Бу чарадан баш тарту әбүнәчеләргә нәрсә белән яный? Алабуга аерым икътисади зонасы территориясендә тагын бер яңа завод ачылды. Транснефть синтез заводы нефть өлкәсе һәм нефть табучы компанияләр өчен продукция җитештерәчәк. Тантаналы чарада Татарстан премьер-министры Алексей Песошин, Россия энергетика министры урынбасары Павел Сорокин, Транснефть идарәсе рәисе һәм президенты Николай Токарев катнашты. Шул исәптән Алабуга районы башкарма комитеты җитәкчесе вазифаларын башкаручы Рөстәм Нуриев та. Тантана кунакларына Транснефть компаниясе нефть һәм нефть продуктларын транспортлау өчен яңа технологияләр һәм җайланмалар тәкъдим иткән махсуслаштырылган күргәзмәне күрсәттеләр. Россиядә ел саен триллион сум инвестицияләр белән тәэмин итүче гигант нефть-газ секторы бар. Транснефть компаниясе һәм Татарстан җитәкчелеге гражданнарыбызга, фәнни институтларга, предприятиеләргә эш бирергә мөмкинлек бирә. Әлеге эш нәтиҗәсендә без ил икътисадына инвестицияләр җибәрәбез, диде Россия энергетика министры урынбасары Павел Сорокин. Транснефть компаниясе Татарстанның стратегик партнеры. Алексей Песошин сүзләренчә, бүгенге завод Транснефть компаниясенең импортны алыштыра торган технологияләр кертүгә һәм тармактагы алдынгы тәҗрибәгә нинди игътибар бирүенә ачык мисал. Транснефть компаниясе башлыгы Николай Токарев әлеге проектны гамәлгә ашыруда актив ярдәм күрсәткән өчен Татарстан Республикасы җитәкчелегенә зур рәхмәтен белдерде. Үз чиратында Алабуга районы башкарма комитеты җитәкчесе вазифаларын башкаручы Рөстәм Нуриев яңа завод ачылу уңаеннан алган тәэсирләре һәм планнары белән уртаклашты. Билгеләп үтик, бу аның Алабуга җитәкчесе ролендә биргән беренче интервьюсы. Для особой экономической зоны, казалось бы, это уже рядовое событие. Бу Алабуга аерым икътисади зона өчен гадәти күренеш. Мин мондый заводлар ачылуга зур хөрмәт белән карыйм. Чөнки бу икътисадның нигезе. Мин көчемнән килгәнчә бу эштә ярдәм күрсәтермен. Бу юнәлештә әлбәттә эшләүне дәвам итәрбез. Миңа бигрәк тә аерым икътисади зонаның политехник көллияте белән тыгыз элемтәдә булуы ошады. Киләсе елда киңәшмә уздырырбыз. Бу бик мөһим әйбер. Кадрларны тәрбияләү буенча да эшләргә кирәк. Аерым икътисади зонада үзебезнең кадрлар күбрәк эшләсен иде. Искәртик, турбулентлыкка каршы присадкалар, гидравлик каршылык күрсәтүне киметү исәбенә углеводородлар, нефть һәм нефть продуктларын чыгарганда һәм нефть үткәргечләренең үткәрү сәләтен арттыру максатында кулланыла. Гөлназ Гайни, Ринат Гениятов, атна яңалыклары. Шуны әйтергә кирәк, моңа кадәр мондый җиһазлар чит илдән кайтартылган булса, хәзер үзебездә җитештерү компанияга 100 миллионнан алып 250 миллионга кадәр акча экономияләргә мөмкинлек бирәчәк. Менә Алабугада Чебурашка паркына кече архитектура формаларын сатып алуга 7 миллионнан артык акча сарыф итү планлаштырыла. Булар төрле арт-объектлар, эскәмияләр, өстәлләр, велосипед парковкалары, чүп савытлары. Өстәвенә этләр өчен дә аерым урыннар куелачак. Велосипедларны кую өчен генә дә 5 урын каралган. Яңгырлы булуга карамастан, төзүчеләр территорияны төзекләндерү буенча төзелеш эшләрен дәвам итә. Авыр техника, инженер коммуникацияләре, су белән тәэмин итү, канализация һәм электр белән тәэмин итү трубалары сала. Эшчеләр сүзләренә караганда, эш график буенча алып барыла. Бүгенге көнгә без җир эшләре башкарабыз. Без питьевой фонтанчикларга трубопровод русча әйтмешли инде су сузабыз, канализация сузабыз, ливневый канализация сузабыз. Ну, подземные работы русча әйтмешли. Вот. Кабель сузабыз. Менә ярсыз үзем русча килеп чыга инде дә освещение. 1 ноябрьдә төзүчеләр төзү-монтаж эшләрен төгәлләргә планлаштыра. Коммуналь челтәрләрдән тыш, бу урам утлары, рельефны оештыру, тротуарларны җәю
һәм ел ахырына яңартылган Чебурашка территориясендә кече архитектура формалары урнаштырылачак. Бу эскәмияләр, павильоннар, балалар өчен уен майданчыклары. Эшләр башкаруга бетонный дорожкалар ясыйбыз. Менә основаниесен ясыйбыз, армируем, заливаем. Менә бүгенге көндә яңгыр бераз комачауый. Яңгырлар гел атна буе булар. Ну, әйе, график буенча погоданы карасак, атна буе күрсәтә, конечно, но аңа карап тукталырга ярамый. Көтәбез, вакытын табып, эзләп. Ут эшләрендә башкарасыз. Ут эшләрендә башкарабыз, әйе, ут эшләрен башкарабыз. Мондый погодада эшләргә була әле. Самое главное, чтобы прям коеп яумасын яңгыр. Яңартылган 35 000 квадрат метрлы паркта 7 ял итү зонасы булдырырга планлаштыралар. Шуны билгеләп үтәргә кирәк, парк президент программасы буенча төзелә. Барлык эшләр өчен 100 миллион сум акча бүлеп бирү каралган. Гөлназган Ринат Гениятов, Атна яңалыклары. Ул арада Алабуга зонасы торак инспекциясе 22 еллыгын билгеләде. Бу оешманың бурычы торак коммуналь хезмәтләр күрсәтү өлкәсендә гражданнарның хокукларын яклау. Билгелек, торак инспекциясе 4 районга хезмәт күрсәтә. Бу Алабуга, Мамадыш, Әгерҗе һәм Менделеевск районнары. Торак инспекциясе хезмәткәрләре үз чиратларында гражданнарга газ җиһазларына техник хезмәт күрсәтүне вакытында үткәрергә кирәклеген искәртә. Бу чарадан баш тарту әбүнәчеләргә нәрсә белән яный? Закон нигезендә газдан файдаланучы теләсә кайсы җиһаз ел сайын техник хезмәт күрсәтү үтәргә тиеш. Тик менә торак инспекциясендә әйтүләренчә, барлык кешеләрдә көнкүрештә газ куллану кагыйдәләренә җаваплы карамый. Килешү төзүдән һәм газ җиһазларын ремонтлаудан баш тарту өчен гражданнарга 1000 сум штраф каралган. Бүгенге көнгә проблема тора шунда, значит, бөтен кеше аңламый, менә бу вентиляционный каналны тикшерү, дымоходларын тикшерү бик зур нәрсә инде ул. Техника безопасности соблюдать итә торган инде. Күп квартирада вентиляция эшләми, кеше аны аңламый, газ җыела, шалтырау может взорваться инде. Поэтому менә күргәшчеләре җылга бер мәртәбә аны тикшерергә тиеш. Кертмәгән кешегә уведомление җибәрә. Бер мәртәбә җибәрә, икенче мәртәбә җибәрә. Кеше кертмәсә инде, безгә ул документларны җыеп безгә бирә, бөтен данные җыеп. Без ул документлар буенча инде штрафной санкция применять итәбез инде кешеләргә. Килешү булмаган чиракта яки техник хезмәт күрсәтү эшен үткәрүдән баш тарткан чиракта газ белән тәэмин итүче алдан язмача белешмә җибәреп, әбүнәчегә газ җибәрүне туктатырга хокуклы. Әйтергә кирәк, агымдагы елда инспекция тарафыннан 47 000 сумлык күләмдә штрафка карар чыгарылган. Ну, алар бер үзе йөрми, аларның удостоверение булырга тиеш һәрбер специалистта инде. Мондый таныклык бармы аларның? Удостоверение булырга тиеш аның. Шул удостоверение күрсәтә дә инде, алар бер үзе йөрми берсе. Жүргәндә ике специалист йөри инде алар основном инде. Без барганда тоже удостоверение белән, бөтен документлар белән йөрибез инде. Газ гына тикшерми, без тагын тикшерәбез. Аны капремонт уздырганы, программа буенча капремонт ясыйлар инде өйләрдә. Без шул программа буенча нәрсә каралган, шуны карыйбыз. Тикшерәбез, дөрес булмаса инде тоже штрафной санкция применять итәбез. Обращение граждан тикшерәбез инде. Кешеләр жаловаться итәләр, допустим, нәрсә эшләмәгәндә или подъезд җимерелә, или түбә тишелгән, шуны барып тикшерәбез дә инде. Тоже управляющий компанияларына эшләтәбез инде. Эшләрне вакытында һәм сыйфатлы башкаруына халыкның һәм аларның күршеләренең куркынычсызлыгын гарантияли ала, диләр торак инспекциясендә. Гөлназган Михаил Филатов, Атна яңалыклары. Россиядә табиб билгеләгән даруларны бушлай бирергә җыеналар. Киләчәктә табиб билгеләгән чиракта яшәү өчен мөһим булган даруларны бушлай яки ташлама белән алу мөмкинлеге булуы ихтимал. Россия сәламәтлек саклау министрлыгы шундый проект әзерли. Ул 2022 елда үз көченә керергә мөмкин.
Хәзер бушлай медикаментлар бары тик ташламалы категориядәге гражданнарга гына бирелә. Яңа система бушлай дарулар алу хокукына ия яки аларны сатып алуда зур ташлама биреләчәк кешеләр исемлеген киңәйтүне күздә тота. Исемлеккә башта аерым төр авырулары булган гражданнарны кертү планлаштырыла. Министрлыкта Омскида үткәрелгән сынау экспериментын мисал итеп китерделәр. Анда тромблар барлыкка килүгә каршы препаратларны йөрәк һәм кан тамырлары кыйммәтле операцияләр кичергән пациентларга биргәннәр. Кировта даруларны гипертоникларга кан басымын контрольдә тоту өчен биргәннәр. Ведомство башлыгы ике чиракта да кан тамырлары авыруларыннан үлү күрсәткече кимү һәм ашыгыш ярдәм чакырулар саны кимү теркәлүен искәрткән. Российская газета мәгълүматларына караганда, Сәламәтлек саклау министрлыгы башка вариантлар турында да фикер алыша. 14 яшькә кадәрге яки балык булмаган балалар өчен бушлай дарулар бирүне кертү турында да сүз бара. Даруларны бушлай яки ташлама белән алу бик яхшы күренеш ансы. Көзгө ярминкәләрдә дә бит авыл хуҗалыгы продукциясының бәясе кибет киштәләренә караганда 20-25% арзанрак. Һәр хәлдә моның шулай булырга тиешлеген Татарстанның авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгында сызыкладылар. Алабугада 3нче атна рәттән көзгө ярминкәләр уза. Биредә яшелчәләр, җиләк-җимеш, сөт продукцияләре, бал һәм башка товарлар сатыла. Ярминкә Мираж сәүдә үзәге янында оештырыла. Шуны да әйтергә кирәк, район җитәкчесе Рөстәм Нуриев көзгө ярминкәне 4нче мәхәлләдә генә түгел, шәһәрнең башка мәхәлләләрендә дә үткәрергә йөкләмә бирде. Шунысын билгеләп үтәргә кирәк, кайбер азык-төлеккә бәяләр элеккегечә калды, нәрсәдер арзанайды. Сыер итен килограммын 280 сумнан 320 сумга кадәр сатып алырга мөмкин иде. Суган узган елдагы кебек килограмм өчен 15 сум. Ә менә кәбестәнең килосы 12 сум. Гәрчә авыл хуҗалыгы министрлыгы тәкъдим иткән бәя 10 сум иде. Кишер бәясе дә тәкъдим ителгән бәядән аерылып торды. Ул 12 сумнан тәкъдим ителсә дә, аның килограммын 15 сумнан саттылар. Ә менә быел бәрәңге узган ел белән чагыштырганда арзанрак бәядә. Бәрәңгенең килограммы өчен сатучылар 10 сум сораса, узган ел бәрәңгенең килограммы 15 сумга якын иде. Быел авыл хуҗалыгы ярминкәсендә Грахова, Морт, Танай авылларыннан яшелчәләр тәкъдим ителде. Алабугада авыл хуҗалыгы ярминкәләре атна саен шимбә көннәрендә 28 декабрьгә кадәр үткәреләчәк. Шәһәрдә ярминкәләр әле дәвам итә. Ә менә Алабуга районының Мальцево авылында көзгө уңышны җыеп бетерүгә йомгак ясалды. Биредә Осенины исемле халык иҗаты фестиваль конкурсы узды. Аның атамасы бәйрәмне үткәрү вакыты белән турыдан-туры бәйле һәм уңыш чорының байлыгын аңлата. Әлеге чара бу авылда милли гадәтләрне, халык кәсепләрен, декоратив кулланма сәнгатьне торгызу һәм саклау эгидасы астында узды. Исегезгә төшерәбез, борынгы гадәтләрне яңарту максатыннан авылның актив халкы беренче тапкыр бу бәйрәмне узган ел үткәрә. Ул вакытта бәйрәмгә 1000нән артык кунак һәм катнашучы килгән иде. Быел да фестиваль зур кылач белән узды. Концерт программалары, мастер-класслар, ярминкә бөтен Татарстаннан һәм күрше республикалардан кунаклар һәм катнашучыларны җыйды. Авыл бәйрәмендә район башкарма комитеты җитәкчесе, вазифаларын башкаручы Рөстәм Нуриев та катнашты. Это первая встреча у меня с населением. Бу минем Алабуга халкы белән беренче очрашуым. Аның монда булуы бик шат. Мин мондый чаралар узуга ике куллап риза. Алар безгә авылны саклап калырга ярдәм итә. Шул исәптән районны да, илне дә. Мин үзем якын арада гаиләм белән шушы Алабуга районына күчеп килмәкче. Рөстәм Нуриев ярминкәдә сатуга куелган товарлар белән танышты. Хәтта берничә әйбер дә сатып алды. Мәсәлән, әтәч формасындагы сыбызгы сатып алды. Рөстәм Нуриев ачыкланганча әтәч елында туган икән. Шулай ук Рөстәм Нуриев Иван чәен дә сатып алды. Бу эчемлекне бигрәк тә яратып эчә икән. Әмма спиртлы эчемлекләрне гомумән кулланмый. Үзенең эксклюзив интервьюсында ул Алабуга шәһәре турында үз фикерләрен җиткерде. Мин Ютаз районында өйрәттеләр инде. Әлмәттән килгәндә бик авыр сөйләшәдерим. Хәзер инде кухняда утырып сөйләшерлек мөмкинлегем бар. Мин үземә бик матур шәһәр. Мин аны яшьтән үк беләдерим инде. Монда киләдерим, иптәшләр янына бергә укыган. Бик матур шәһәр, бик мощная особая экономическая зона.
Мында оешмалар шундый нык менә авыллардан инде хәрәкәтле халык, һөнәрле, менә үз куллары белән шул хәтле матур нәрсәләр ясыйлар. Бу гадәтләрне бөтен авылларда ниндидер бәйрәм булырга тиеш. Безнең Алабугада да бик күп бәйрәмнәр үтә, аларны тагын да күбәйтергә кирәк дип уйлыйм. Туристлар белән шөгыльләнергә кирәк. Бик матур көн, шундый күңел югары, күңел тулды. Фестивальның исеме үткәрү вакыты белән турыдан-туры бәйле һәм уңыш сезонының байлыгын символлаштыра. Ярминкә авылның Үзәк урамы буенда урнашкан иде. Биредә үк 2 фестиваль сәхнәсе урнашкан. Фольклор коллективларының чыгышын Мәскәүдән килгән жюри бәяләде. Әйтәләр бит, век живи, век учись дип. Сезнең шикелле минем дә бу осенний бәйрәмен беренче ишетүем. Әмма дә ләкин моның логический әйтик үтәлеше бар. Чөнки чынлап та Сабан туй әйтик кырышлары беткәч була, осеннийны кырышларын тәмамлагач була. Яз көне утырткач, ә монда җыеп алгач инде. Бик матур бәйрәм. Ой, бәйрәм бик шады. Рәхмәт. Бәйрәмне оештыручыларга, безне бу бәйрәмгә чакыручыларга зур рәхмәт. Алып килүчеләргә бик зур рәхмәт иң беренче чираттан. Бәйрәм бик матур үтә. Еллар тыныч булып, көннәр матур булып, алга таба да һаман шушылай бәйрәмнәрдә очрашып, яшәргә язсын безгә. Билгеләп үтик, көз бәйрәме Мальцевода 2нче көнне дә дәвам итте. Гөлназ Гайни, Ринат Гениятов, Атна яңалыклары. Мәскәү мөфтие Россиядә күп хатынлылыкны законлаштырырга тәкъдим итте. Илдә күп хатынлылыкны легаллаштыру кайбер социаль проблемаларны хәл итәргә мөмкинлек бирер иде, дип белдерде Мәскәү мөфтие Илдар Аляутдинов. Элегрәк Россия мөселманнары диния нәзарәте башлыгы Раул Гайнетдин дә мөселманнар яшәгән төбәкләрдә күп хатынлылыкны законлаштыруны максатка ярашлы дигән иде. Аның сүзләренчә, 40 сөяркәгә ия булу һәм никахтан тыш балалар алдында бернинди җаваплылыкта тотмауга караганда күп хатынлылык күпкә яхшырак. Мәскәү мөфтие тагын бер фактны игътибарга алырга чакырды. Росстат мәгълүматларына караганда, хатын-кызлар саны ир-атларга караганда 10 миллионга күбрәк. Өстәвенә, тол калган хатын-кызлар һәм аерылышкан хәлләрдә аз түгел. Моннан тыш, кайбер төбәкләрдә, мәсәлән, Татарстанда, Чеченстанда, Дагыстанда күп хатынлылык бар инде, дип ассызыклады ул. Күп хатынлылык әле ул тәкъдим генә, ә менә 1 октябрьдән балконнарыбызда тәмәке тартырга ярамаячак. Моның өчен 3000 сум күләмдә штраф каралган. Ә бүгенгә менә шулар, йортларыгызга муллык, бәрәкәт, татулык теләп, мин Гөлназ Гайни сезнең белән. Сау булашам, исән-имин булыгыз. Внимание, в магазинах Автомир акция. Итак, товары месяца. Масло Синтек Люкс 590 рублей. Масло Рольф 1290 рублей. Масло Shell 2350 рублей. Тормозная жидкость 74 рубля. Смазка многофункциональная G-Energy 185 рублей. Жидкость для промывки двигателя 170 рублей. А также Супротек Актив Регулятор 490 рублей. Аккумулятор Аком 3950 рублей. Антифриз Синтек 490 рублей. И домкрат 890 рублей. Привет, меня зовут Алсу. Сегодня я расскажу 5 причин, почему стоит купить квартиру в Домкор здесь и сейчас. Уникальные планировки для тебя.
Специальная программа рассрочки. Просторные квартиры. Сочные скидки от Домкор. Безопасные детские площадки. Все подробности по телефону 58210 или на нашем сайте.